Район башкарма комитеты һәм район җитәкчеләре күләмендә авылыбызга менә шундый зур игътибар бирелде. Авылдагы юлда йөрү кагыйдәләрен яхшырту ниятеннән һәм дә инде авыл халкының гомеренә, аларның сәламәтлегенә зыян килмәсен өчен менә шундый куркынычсызлыкны саклый торган ленталар, шушындый тасмалар тарату буенча акция оештырылды. Бу инде бу эшнең башыгына, шушы эшне үзебезнең авылыбызда безнең халкыбыз өчен башкарган өчен без инде район җитәкчеләренә рәхмәтебезне әйтеп, менә балаларыбызга, өлкән буын кешеләребезгә шушы тасмаларны таратып чыктык. Инде мин үземнең шушы чыгышымда бүгенге көндә менә шушы тормышның болай да бер дә җиңел булмаган вакытында һәм елның шушындый көзге чоры, караңгылык чоры вакытында мин инде машина йөртүчеләрне, җәяү йөрүчеләрне бер-берсенә игътибарлы булып, үзләренә һәм үзләренең балаларына, әти-әниләренә, әби-бабаларына менә шушы тиен генә тора торган тасмаларны алып, тагып, үзләренең тормышларына, сәламәтлекләренә һәм дә инде машина йөртүчеләрнең авыр хәлдә калмасын, аларга ответственность булмасын өчен шушы тасмаларны алып, тагып йөрүләрен булдырырга чакырам. Һәрберебезгә игътибарлы булып, исән-сау шушы тормышта бәрәкәтле, матур итеп яшәргә язсын. Кәт саклаучы хезмәткәрләр мин инде мөрәҗәгать итеп үземнең өлкәннәремә мөрәҗәгать итәсем килә. Һәр кешенең дә үзенең сәламәтлегенә үзе игътибарлы булуының бердән-бер шарты үзеннән тора. Бигрәк тә менә хәзер көннәр кыскару сәбәпле, өлкән кешенең аның болай да ишетү, күрү сәләте дә түбәнрәк булу сәбәпле, инде шушындый мөмкинлекләр булгачтын, инде кулларыбызга шушындый юл хәрәкәтендән саклау мөмкинлеген булдыра торган ленталар бар икән, без моңардан рәхәтләнеп файдаланырга тиеш. Алар тиен генә торалар. Без өлкәннәр инде барыбызга да бу бик кирәк дип саныйм. Чөнки яшь бала-чага, өлкән кеше инде ул аның игътибары да түбәнрәк була. Шуның сәбәпле юл йөрү кагыйдәләренә игътибарлы булыйк. Шушы тиен генә торган ленталарны алып һәрберебез дә тагыйк. Чөнки өлкән кешенең аның кабатлап әйтәм, күрү сәләте дә, ишетү сәләте дә түбәнрәк була. Җитәкчеләрне, шоферларга да игътибарлы булыйк, аларның да гомерләрен саклыйк. Һәм бөтенебез дә бердән булып эшләгәндә, иншалла, бу юл йөрү кагыйдәләрен сакларбыз, юл афәтләреннән сакланырга бердән-бер чара булып тора. Барыгызны да исән-сау булып, юл йөрү кагыйдәләрен сакларга чакырам.